Исәнмесез укучылар. Килешәсездер, безгә тормышта гел ниндидер зурлыкларны чагыштырырга туры килә. Мәсәлән, бер кибеттәге күлмәк бәясе белән икенче кибеттәге күлмәк бәясен. Һәм әлеге чагыштыруларны без тигезлек, зурлык, кечкенәлек тамгалары белән билгелибез. Димәк, бүгенге дәрестә без сезнең белән санлы тигезсезлекләр һәм аларның үзекләре белән танышабыз. Билгеләмә. Әгәр дә А һәм Б аермасы уңай сан булса, А саны Б саныннан зуррак була. Әгәр дә А һәм Б аермасы тискәре сан булса, А саны Б саныннан кечерәк була. Әгәр дә А һәм Б аермасы 0-га тигез булса, А саны Б санына тигез. Санлы тигезсезлекләрнең мәсьәләдә еш кулланыла торган үзлекләре белән танышыйк. Беренче теорема. Әгәр А Б-дан зуррак булса, Б А-дан кечерәк була. Әгәр А Б-дан кечерәк булса, Б А-дан зуррак була. Икенче теорема. Әгәр А Б-дан кечерәк һәм Б С-дан кечерәк булса, А С-дан кечерәк була. Өченче теорема. Әгәр А Б-дан кечерәк һәм С теләсә нинди сан булса, А плюс С Б плюс С-дан кечерәк була. Яки дөрес тигезсезлекнең ике кисәгенә дә бер үк санны кушсаң, дөрес тигезсезлек килеп чыга. Моннан шундый нәтиҗә ясый алабыз. Әгәр дөрес тигезсезлекнең теләсә нинди кушылучысын бер кисәгеннән икенче кисәгенә тамгасын капма-каршыга үзгәртеп чыгарсаң, дөрес тигезсезлек килеп чыга. Дүртенче теорема. Әгәр А Б-дан кечерәк һәм С уңай сан булса, А белән С-ның тапкыр чыгышы Б белән С-ның тапкыр чыгышыннан кечерәк була. Әгәр А Б-дан кечерәк һәм С тискәре сан булса, А белән С-ның тапкыр чыгышы Б белән С-ның тапкыр чыгышыннан зуррак була. Әгәр дөрес тигезсезлекнең ике кисәгендә бер үк уңай санга тапкырласаң яки бүлсәң, дөрес тигезсезлек килеп чыга. Әгәр дөрес тигезсезлекнең ике кисәгендә бер үк тискәре санга тапкырлап яки бүлеп, тигезсезлекнең тамгасын капма-каршыга үзгәртсәң, дөрес тигезсезлек килеп чыга. Нәтиҗә. Әгәр А һәм Б уңай саннар һәм А Б-дан кечерәк булса, 1 бүленгән А 1 бүленгән Б-дан зуррак була. Укучылар, бүгенге онлайн дәреснең теория өлешендә без санлы тигезсезлекләр һәм аларның үзекләре белән таныштык. Мисаллар шишуны практик өлештә дәвам итербез. Сау булыгыз!